Тапшыруыбызның алдагы котлау сәламе зур Чиркли авылына аша. Бүген үзенең матур туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Ягудина Сания Хайдар кызы каршылый. Әлеге матур гомер бәйрәме белән ихластан аны Тольятти шәһәреннән кызы Рәмзия Бәсовна һәм оныгы Раил Ринатович Мусякаевлар котлап, иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Безнең кадерле кешебез 1949 елның 11 декабрендә Николаевка районы Татар Сайман авылында дөньяга килә. Гади авыл баласы булып үсеп, кечкенәдән ук ул бар эшкә өйрәнә. 1972 елны ул үзенең булачак тормыш иптәшен очратып, кадерле әткәебезгә кияүгә чыга һәм зур Чиркли авылында бар гомерен үткәрә. Мәхәббәттә 2 балалары туа. Батыр уллары һәм матур кызлары аларның яшәешләренә олы мәгънә өстиләр. 48 ел бергә гомер кичереп, алар ничек парлы канат кагып яшәргә кирәк дигән олы өлгебез булдылар гомер буе. Кызганычка каршы, әткәебез март аенда вафат булды. Әнкәебез бер ялгызы калды дип әйтә алмыйбыз. Без ерак Тольяттида яшәсәк тә еш кына аңа кунакка кайтабыз. Әниебезнең бүгенге көндә 2 малай онык һәм 1 кыз оныгы бар. Гомере әнинең авыр хезмәттә, намуслы эштә колхозда үтте. Бар тырышлыклары аларның безнең өчен иде. Гомерен тулаем безгә багышлады. Иртә, көнме, төнме ул гел безнең хакта гына уйлап безгә ярдәм итәргә тырышып яши бүгендә. Туган көнне бар кылган игелекләре өчен 1000 рәхмәт әйтеп алдында түбән генә башыбызны иябез. Кадерле кешебез, озак кына исәнлектә, саулыкта яшәсәң иде. Безгә әле җылы туган өебезгә кайтып кереп, ана назын татырга насыплар озак кылсын. Без сине бик яратабыз һәм сагынып хөрмәт итеп яшибез. Аппак карлар яуган шушы көндә таралсыннар барлык сагышларың. Көчле бит син әнкәй, түзем җанлы, мәрхәмәтле, изге күңелле. Безгә биргән яшәү көче өчен Ходай олыласын үзеңне. Без яшибез әнкәй син булганга, тормышларның белеп кадерен. Сиңа ныклы саулык телибез, исәнлектә үтсен гомерең. Иртән уянган йокымнан әни беренче сүзем. Күзләрем күреп куана синең нурлы йөзеңне. Әнием куллары тигән ашны ашау күңелле. Әни кебек аңламыдыр бүтән кеше күңелне. Бәхетле булсын балам дип син бик нык тырышасың. Үпкәләмим, кайчагында әзмәс син орышасың. Әнием, тик син булганга бәхетле көлүләрем, кояшлы якты дөньяда ышынып йөрүләрем. Хөрмәтле Сания Хайдаровна, ерак Тольятти шәһәреннән туган авылларына бала оныкларыгыз котлау сәламе итеп матур җырда юллыйлар. Кабул итеп алыгыз. İndi şeşlerimde ağardı dime. Uylama enkey farklılıkında, balında üsken şeşekler gibi yayıldı enkey senin yanıma. Qartaymale, ənkəy qartaymale, sin bitirizini yürək jılısı. Üttü gümürlərdi qaygırmale, biz gəlib gürləp yaşayısın. Bişik jırlarım bizge jırladım. Üstürdün bizimi, süydün nazladım. Taralıştık biz
Türlü yaklarga biz barımızda rahmetli sima. Qartaymalı, ənkəy qartaymalı, sin bitlizinin yürək yılısın. Üttü ömürlerdi qaygırmalı, biz gelip gürləp yaşaysın. Dünyada var biten keyler, saklarga girer bizge alarını. Qartaymasınlar, mengüge kalar enkeyler bizinin turmuşunun yemi. Qartaymalı, ənkəy qartaymalı, sin bitlizinin yürək yılısın. Üttü ömürlerdi qaygırmalı, biz gelip gürləp yaşaysın. Qartaymalı, ənkəy qartaymalı, sin bitlizinin yürək yılısın. Üttü ömürlerdi qaygırmalı, biz gelip gürləp yaşaysın. Biz gelip gürləp yaşaysın. Qartaymalı, ənkəy qartaymalı.